Башкортстан туган өлкәем. Курай сәр газиз җиркәем. Җырлар җырым моңын төбәге, ярсып тибәр кайнар йөрәгем. Башкортстан данлы җир генәм, синдә минем түгәр тир генәм. Мин башкортта түгел югыйсә, белмәүчеләр әгәр кем дисә, шушы җирдә туган татар мин. Шуңадыр да бераз капар мин. Хыялларым тауыта шактарыр. Мин бит Башкортстан татары. Чит түгел мин туган җиремдә, саф намусым, нурлы иманым. Тик дустанә садә уйларым. Юк кесемдә яшерер коралым. Кимсен минем, монда нигезем. Монда бабам, балам, монда мин үзем.